Рәшит Вахапов моңы. Моңнарға уралып қала, йөрәкнең нечкә кылы. Тасмалардан җыр огыла күкләргә аша моңы, татар моңын саклап калды. Татарның татар угылы. Зур талант Аллаһ бүләге. Юк, югалып калмады. Җырларга һәйкәл салынды да, моңы белән ялгады. Аллаһ биргән улуг талант, талантларга тоташа. Фәридәләр, Габдуллалар, Хәйдәр, илһамнар аша. Халык булгач, җыр туктамас. Җырсыз мизгелләр уңа. Варисларын яралгандыр туташ моңнардан гына. Wat is bezig met het? Ja,